Яңа ел кәйфе кызларда, әнә шышы тирәсендә бөтереләләр, уйныйлар, көлешәләр. Ә миңа күңелле димәс идем, бер корт эшемне кимерә генә иде. Йокым йокы түгел, ашауга да исем китми. Шул микән инде бугай җитү. Бер кечкенә генә хат кисәге үзгәртте дә куйды мине. Бу вакыйга күптән түгел генә булды. Соңгы дәрес бара иде. Барысы да инде көне буе укып арыганнар. Шулай да бик тырышалар. Бишле аласылары килә күрәсең. Дәрестә миңа кечкенә генә хат кисәге килеп төште. Кемнән икән дә әйттеләр. Мин хат хуҗасына борылып карадым да, хатны йырттым. Укытучы күреп алды да чүплеккә ыргытырга кушты. Мин башымны югары күтәреп, янәсе дә исемдә китми, йыртылган хатны чүплеккә ташладым. Звонок та булды. Барысы да өйләренә ашыктылар. Әмир дә моңсугына чыгып китте. Эх, шунда каршысына басып бер елмаясы иде дә бит. Юк шул, горурлык дигән шайтан һәрчак җиңә мине. Кабинет бушау белән чүплеккә очтым гына. Хатны кисәкләрен җыеп тәки укыдым бит. Ихтыярсыздан күзгә яшьләр тагылды. Моңсу да рәхәт тә иде миңа. Бик тә кадерле әйберне тапкандай. Мин дә өйгә юл алдым. Нишләргә икән миңа? Җавап языргамы? Бар да дөнья ап-ак күзләре чагыла. Мин дә әкрен генә атлыйм. Аяк астында кар, нидер әйткән сыман. Шыгыр-шыгыр килә. Тыңлаган юк иде әле моңа кадәр. Әнә кызык шундый шыгыр-шыгыр, шыгыр-шыгыр. Каршымда да кар шыкырдый башлады. Һәм кинәт минем күңелгә бик тә якын булган тавыш. Әйдә, бергә кайтабыз. Минем дә юлым шул якка диде. Күтәрелеп карасам, каршымда Әмир басып тора иде. Күзләре тулы моң һәм сагыш. Нинди сихерле һәм акыллы күзләр. Уятымнан күзләремне төшердем дә юлымны дәвам иттем. Ул сумканы алды да янәшә атлый башладым. Гафу үтенергә дә, нишләргә дә белмәдем мин. Ә ул барын да сизә, аңлый бугай. Шулай атлый тордык, һәм мин эчтән генә бу юлны иксез-чиксез озын булганын теләдем. Гомер буе шулай атлыйсы иде, сүзсез дә аңлашып.